Көңілімде болған хиштарымды бүгін айтам хиңе гына. Әгәр йөрәгеңә алһам яра, гафу үтенәмен һинең алдымда. Рәхмәт әйтәм хиңа гомер юлымда, минем менән һәр сак бергә булганда, минем менән һәр сак бергә булганда. Рәхмәт әйтәм һиңа гына. Рәхмәт әйтәм һиңа гомер юлымда, минем менән һәр сак бергә булганда, минем менән һәр сак бергә булганда. Рәхмәт әйтәм һиңа гына. Бергә күтәрелдек үрдәренә, бергә төштек тиккә упкындарға. Көлгә калырыңды белгәндәлә, минем менән кирдең һин ялкындарға. Рәхмәт әйтәм һиңа гомер юлымда, минем менән һәр сак бергә булганда, минем менән һәр сак бергә булганда. Рәхмәт әйтәм һиңа гына.